Assalamu alaykum. Бүгін дүшәмбі яңа атнабызны шушы тапшыру белән башлап җибәрәбез. Елмайып, приттем кенә атнабызны башлап җибәрдек, киттек. Нәрсәдән башлыйбыз? Бармысың? Узган атнада безнең бар мөселман дөньясы өчен бик матур күренеш, бик матур шундый хәл булды. Казанда 13-нче тапкыр Казан саммит дигән икътисади форум узды. Биргә инде башка еллардан аермалы буларак 72 илдән һәм Россиянең 13 регионыннан делегатлар килде. Бик матур күренеш булды. Без дә анда булып кайтып, кызыклы гына репортаж төшердек. Шунысын әйтәсе килә, менә андый чараларда, андый форумнарда бит әле безнең матур күргәзмәләр дә уза. Һәм шушы күргәзмәдә катнашучылар үз продукцияләрен, үзләренең хезмәтләрен тәкъдим итә килүчеләргә. Һәм әгәр дә кызыксынсагыз, безнең репортажны табып карый аласыз. Шул ук теманы дәвам итеп, Идел буе дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы уңайыннан Казанның Җәмик мәчете төзелешенә истәлекле таш кую тантанасы узды. Шунысы куандыра, хәзер Казан суның ике ярында да ике зур мәчет булачак. Менә шундый мәгълүмат миндә бар менә. Шуннан гына башлап җибәрдек әгәр шуны өстәп инде. Анда бит әле тагын ниндидер чаралар узды битендәме? Әлеге менә шушы Казан саммит форумы белән бәйле рәвештә анда башка чаралар да узды билгеле. Бу бит инде шул Идел буе дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган чаралар. Әлбәттә. Шундый чаралар күп булды. Һәм нәрсә белән тәмамланды? Болгар җыены белән. Әйме? Ялгышмасам әйме? 21 май көне, 20-се тантаналы рәвештә таш кую тантанасы булды, 21-е Болгар җыены белән тәмамланды. Беләсезме, барыннан да бигрәк нәрсә куандыра, безнең Казаныбызга, шәһәребезгә, калабызга хөрмәтле кунаклар елдан-ел килүен дәвам итәләр һәм менә иң матур күренеш шушыдыр бит. Бернинди санкциялар да аларга киртә түгел. Алар үзләре дә булмасын иде дигән теләк. Алар үзләре дә шулай дип әйтәләр. Безгә бернинди санкциялар киртә түгел, без барыбер киләчәкбез, чөнки мөселман дөньясы шулай менә тату яши. Бердәм булырга тиешәя. Казанда бу ел июнь айында бик матур чара узачак. Ул Һава шарлары фиестасы дип атала икән. Анда катнашыр өчен Ереван, Уфа, Йошкар-Ола, Түбән Новгород һәм Дмитров шәһәрләреннән киләләр икән. Һәм димәк 10 аэростат булыр дип көтелә. Алар барысы да Идел һәм Зөя елгалары өстеннән узып, безнең Зөя утрау шәһәрчеген, Иннополисны күрәчәкләр, Раифа монастырен карап узачак дигән планнары бар инде, әйме? Һәм әлеге фиеста 3-нче, 4-нче, 5-нче июнь көннәрендә булачак икән. Бу бит инде тегене утырып йөрүләр, әйме? Безгә утырасың, әйме? Шунда шулар. Зур һава шарлары. Теге Төркиядә бар бит әле, Каппадокия нәрсә? Каппадокия. Менә мин аны шундый ук буладырмы, юктырмы, анысын белмим. Монда инде 10 аэростат дип әйтәләр. Менә мин синең монда нигә сүрәтеңә карап, шуны уйладым менә. Каппадокиягә аша. Ну, бәлки шуннан алганнардыр да. Каппадокия. Каппадокия гафу итегез. Алга таба дәвам итеп, Рубин футбол командасы. Безгә генә әйтеп китим инде, без инде аның турында соңгы 2 атнада сөйләдек шулар турында, әйме? Калды дипме? Юк, әлегә төшеп калмаган яны алар. Хәзер төшеп калды. 30-нчы тур кысаларында Ф клубына клубын кабул иттеләр һәм 1-2 исәбенә оттырдылар да. ФНЛга тәгәрәделәр дә куйдылар. Ләкин хәзер тизгенә әйтеп куйтам, Рубинның генераль директоры Рөстәм Сайманов хәбәр итүенчә, Слуцкий командада калачак. ФНЛга төшсәләр дә, тәгәрәсәләр дә. Менә шундый мәгълүмат. Ул мескен Слуцкийдан гына да тормый торгандыр инде. Ул уенчылардан тора инде. Әлбәттә, ул уйный белмәгән уенчыга Слуцкий гаепле түгел бит инде. Алар өчен чыгып йөгерә дә алмый инде. Монда инде санкциялар гаеплесен, ни дисәң дә, монда инде санкциялар Рубинны әзгәрә генә типкәләделәр. Ни өчен санкциялар? Чөнки кайбер футболчылар санкциялар аркасында китәргә мәҗбүр булалар. Аңлыйсыңмы? Соң алар киткәч безнекеләр уйный белергә тиеш бит. Команданы төзи алмады, менә алар эшлә менә. Ул бит инде башта 1-2 уенчыга төзүгән, әйме? Менә сиңа һәм сиңа дип уйнаучылар өчен инде, әйме? Менә алар киткәч, аларны алыштырырга дип лидерлар булмады менә. Шуңа күрә менә шушындай уен күрсәтә башладылар алар. Менә минемчә ФНЛга төшеп китеп, монда бит инде алар яңадан башлыйлар, беләсеңме? Теге җыелышып, Татарстанның данын, Алла берсе, 2-нче елга РПЛга кайтып күтәрәчәкләр.
теге деп айтайын да. Руще айтмышлей возрождение из пепла була инде. Білесің мен деген нешік деп айтмайка шауқымлы ел болды бұл, әйме нендедір. Шындай роковой, шындай міне кризис кешірділер біздікілер. Екінші жылға күшілер болып қайтарлар деп ойлаймын. Амин. Амин. Яңалыклар, хәбәрләр, хәлләр алары булып торыр инде аның әйме. Менә бу һава торышы белән нәрсә соң безнең? Менә иң борчыганы мине бүгенге көндә шул. Май ахырына җиттең инде, җәйгә санаулы гына көннәр калып бара. Бу салкыннар, абау. Bir çeşek үсә алмый урамда. Бакчама чәчәкләр утырткан идем. Аларга мискин кырау төшеп, яфраклары агарып биткән. Яфраклары агарып биткән тегеләр, әйме. Соң бу төннә 0 градус иде. Шуннан да салкын иде. Әйме. Чәчәк ата алмыйча утыралар. Бүреләре менә ачыла алмыйча интегә чәчәкләр. Менә мин шул хәтле борчыйлы. Одеял астына качабыз инде димәк. Одеял астына. Не дисәң дә кары юк, барыбер. Җәй җитә, әйме, әлегә кайбер районнар чәчү эшләрен дә төгәлли алмый. Чәчү эшләре бер хәл, безнең минем әтияниләр, Биектауда бакчалары бар бит инде, әтияниләремнең, әйме, алар әле дә бәрәңге утырта алмый, чөнки бакчага җиргә басып булмый, бата торган. Су? Су, яңгыр, бер туктаусыз яңгыр яуып тора бит. Көн дә яңгыр ише. Аллага шөкер, бәрәңгене өлгөрдүк утыртырга дип. Менә безнең әтияне, безнең әти бик борчыла инде. Бәрәңге белән нәрсә булыр икән? Нәрсә ашарбыз? Булар, Алла бирсен. Булар, Алла бирсен. Җәмәгать, сезнең берәр хәбәрегез юкмы анда? Безнең теге халык сынамышлары дигән рубрика бар бит әле безнең, әйме? Халык сынамышлары буенча май аенда бик каты яңгырлы булса да, июнь, августта бер кыздырып алмасын икән. Кыздырып алачак. Июньнән башланачак. Юк, ул кыздырмасын, әйме, бер 25-27 градус җиде анысы. 25-30. Нормаль бит инде. 30 сулар жылыначак. 30 бигез. Юк инде күләгәдә не качып булачагында. Бер шуның аның өчен. 25-30 булса җитә ул безгә. 35-кә, 31ләргә күтәрелмәсен. 25-30 градус. Шул 27 оптималь инде. Үзлек әйтә инде. Ярый. 27 булса. Евровидение. Без бит әйтергә онытканбыз. Ким җиңүче хәтерлисеңме? Украинаның Калуш оркестры төркеме. Ну, дөресен генә әйткәндә, мин аларның җиңәчәген, алар катнашкан шул. Мин дә. Сиздем. Аны бөтен дөнья белгәндер инде, шулай булыр бу дип. Юк, анысы ярый шулай. Менә хәтерлисеңме, 2008 еллардан, 9 еллардан безнең дә эстрада йолдызыбыз Асылъяр катнашырга теләгән иде. Анда ничеклекләрен сөйләп тормыйбыз инде, әйме, сайлап алу турларында катнашса, әйме. Менә хәзер син кемне җибәрәрең менә безнекеләрдән? Эстрададан. Евровидениега. Ауровидениега. Ауропа видениесенә. Кайсын җибәрде? Ой, мин шул кадәр җибәрер идем Илгиз Мөхәддиновны. Мин беләсем бу кемне? Илгиз Шайхразиевны. Кстати, Илгиз Шайхразиев. Менә шушы ике егетне бергә җибәрсәк. Тукта, әйдәгез булай. Әйдә, икесе менә ике Илгиз булсын, әйме? Һәм тагын ике Илгиз дә, һәм өченчесе менә мин 3 егетне җибәрәләм. Ну, белмим менә шул күңелдә Филис Кахиров. Филис Кахиров, әйе. Менә, әйдә өчегезне. Илгиз, Филис, Илгиз. Мин беләсемме нәрсә дип уйлыйм. Менә бу Евровидение чарасында Рамил Айметдинов та менә дигән чыгыш ясар иде. Аның шул кадәр тавышы шундый матур. Рамил Айметдинов кырыйдан теге акапелланы җырлаячак теге бар бит. Башта булар өчесе бәрәләр, потом шыктынып кала да Рамил. Матур итеп кенә. Безнең дөресен генә әйткәндә, Евровидение чарасына җибәрелгән артистлар күп бикән бит. Әле бит мин менә уйлый башлагач, тукта, булар бар бит әле дип уйлап торам. Менә кемне җибәрерик без? Менә шул. Мөхәддиновлар, Шайхразиевлар, Кахировлар, Айметдиновлар, тагын бардыр әле алар. Алла бирсен. Татарлар кайчан Евровидениедә чыгыш ясар микән дигән сорауда без. Ул сорау әле актуаль. Юк, татарлар катнашты бит. Алсу катнашты бит. Алсу катнашты да, икенче турында булды бит ул анда. Менә Алсуга карыйсың, нинди шибәр хатын кыз, әйме. Асылъярга карагыз, матур. Гүзәл шул кадәр. Ни дисәгез? Безнекеләр шәп инде. Гафу итегез, башка. Безнекеләр шәп инде. Ни дисәгез? Монда инде бәхәсләшеп булмый. Бәхәсләшергә кирәкми дә. Менә бит, карагыз, үзебезнекеләр өчен горурланып, менә шулай итеп сөйләрлек булсын иде. Юк, менә мин аны әйтергә тиешем кызым. Безнекеләр шәп инде.
Bizdekiler neyse şab indi. Mene o'zingiz qarag'iz. Dalillarga da kerakmas. Siz de bizning topshirig'ga shabsiz deb yozib, kommentariya qo'ysag'iz, mana bulay aytaymi. Fikringizni bunda qoldirsangiz. Biz ikkinchi topshirig'ga tog'ida qiziqli yangiliklar әзірләп келер едік сізге. Білмеймін, бәлкім мен сақал өстірер едім, миық өстірер едім. Егерде нәрсе де болса жазсаңыз. Жазасыз? Yazım hissiz bitsiz. Yani, assalamu aleykümler. Sağ olunuz. Bizdekiler şab. Baribir bizni qaraysiz siz. Baribir bizni qaraysiz. Çünkü bizdekiler şab. Assalamu aleykümler. Paka paka.